Шәйхи Маннур тавык кошмы? Гайшә белән Миләүшә теттереп бәхәсләшә. Тавык кош, ди Гайшәсе. Түгел, ди Миләүшәсе. Тавык кош дигән сүзгә кем ышансын соң бездә? Ул бит йортта, бакчада җәяү йөри бичара. Тиреслектә тырмана, бер чүп тапса куана. Әлсерсә, әлсерәп, сусап йөри, тездән суга да керми, шул талга да менәлми, бер сайрап та бирәлми. Теләсәм, тотып алам, каурыен йолкып алам. Ник очмый ул кош булгач, нигә китми кош булгач? Якында йөргән тавык, башын бер якка салып, карап-карап торды да, бер кат тамак кырды да, Эһем-эһем! Ай-һай, кошчыгым, диде, чуар чыпчыгым, диде, хур иттең бит син мине, белмәсәң дә бернине. Кем сиңа күкәй сала, Сабан туена таба? Көзгә чебеш үстерә ап-ак симез ит кенә. Кемнең йомшак йоннарын түшәк иттем уңганым. Теләсәм мин оча алам, урманнарда тора алам. Электән минем туган урман көртлеге булган. Әмма монда торы бар, анда төлке карны бар. Чәйнәсә төлке мине сиңа ни калыр иде? Суга кермим, болганыр, каурыйларым чыланыр. Канат астым мамыксыз, тәпиләрем ярырсыз. Йөзә алмыйм, куркам, эләктерер дип чуртан. Дөрес ансы, сайрамыйм, ә синнән ким җырламыйм. Тавык шулай диде дә, шәпләп бер җилпенде дә, Кыт-кытыйк, кытак, күкәй салыр чак, дип, җырлый-җырлый гына китте лапас ягына, әтәч патша янына. Җиңүче булды Гайшә, җиңелүче, Миләүшә.